бергенне карарман, онуттырыр йолдызы яктылага, йөрәктәге уңалмас яраны. Düşләремә хамманы да керәсең, онытмыйсың бугай үзеңдә. Яшьлектәге мөхәббәт утлары дөрләп яна койчак күңелдә. Мине йолдызларга кушам исемеңне, сагынып бергенне карарман, онуттырыр йолдызы яктылага, йөрәктәге уңалмас яраны. Язмыштан кавышу мөмкин түгел башкача көтәргә. Хыялланам яшьлек болыннан, җитәкләшеп тик бер үтәргә. Мин йолдызларга кушам исемеңне, сагынып бергенне карарман, онуттырыр йолдызы яктылага, йөрәктәге уңалмас яраны. Мин йолдызларга кушам исемеңне, сагынып бергенне карарман, онуттырыр йолдызы яктылага, йөрәктәге уңалмас яраны. Мин йолдызларга кушам исемеңне, сагынып бергенне карарман, онуттырыр йолдызы яктылага, йөрәктәге уңалмас яраны. Мин йолдызларга кушам исемеңне, сагынып бергенне карарман, онуттырыр йолдызы яктылага, йөрәктәге уңалмас яраны. Онуттырыр йолдызы яктылага, йөрәктәге уңалмас яраны. Йөрәктәге уңалмас яраны.